Үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте Яршаллы шәһәре Ак мәчет мәдрәсәсе яңа уку елына гаризалар кабул итә. Мәдрәсә Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгының лицензиясе нигезендә имам-хатиблар, ислам дине нигезләре һәм гарәп теле укытучыларын, мугаллимнәрен әзерли. Мәдрәсәдә югары дини һәм дөньяви гыйлемгә ия булган остазлар белем бирә. Мәдрәсәдә көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләре эшли. Көндезге бүлек. Мәдрәсәгә 9-10 класс белемле 25 яшькә кадәр булган егетләр кабул ителә. 9-10 класс белем белән килүчеләргә урта мәктәптә укып дәүләт аттестаты алу мөмкинлеге бар. Уку срогы 3 ел. Укулар 1 сентябрьдән башлана. Кичке бүлек. Мәдрәсәгә төрле яшьтәге ир-атлар һәм хатын-кызлар кабул ителә. Ир-атлар дүшәмбе һәм шәршәмбе көннәре кичке сәгать 6-дан 10-нчы яртыга кадәр, хатын-кызлар шимбә, якшәмбе көннәре көндезге 12-дән кичке 4-кә кадәр укыйлар. Уку срогы 3 ел ярым. Укулар 1 октябрьдән башлана. Читтән торып уку бүлеге. Мәдрәсәгә төрле яшьтәге ир-атлар һәм хатын-кызлар кабул ителә. Кышкы сессия ир-атлар өчен 20 декабрьдән 31 декабрьгә кадәр, хатын-кызлар өчен 1 январьдан 10 январьга кадәр. Җәйге сессия ир-атлар өчен 20 майдан 31 майга кадәр, хатын-кызлар өчен 1 июньнән 10 июньгә кадәр. Уку срогы 3 ел ярым. Мәдрәсәдә уку һәм тору өчен бөтен шартлар тудырылган. Тиешле таләпләргә туры китереп җиһазландырылган. Уку класслары, ашхана, спортзал, китапхана, юыну бүлмәләре, намаз залы һәм тулай торак барысы да бер бинада. Укучыларга көнгә 3 тапкыр ашау, кичке якта ял, спорт уеннары, төрле кичәләр, конкурслар, табигатькә чыгып ял итүләр оештырыла. Укырга килүчеләргә түбәндәге документлар таләп ителә. Беренчесе ректор исеменә гариза, бәлигъ булмаганнарга ата-аналары исеменнән дә. Икенчесе паспорт, оригинал һәм копия. Өченчесе урта белем, яисә 9-10 класс белем турында аттестат. Дүртенчесе 3x4 см фотокарточка 4 дәнә. Бишенчесе медицина белешмәсе 086 U формасы. Алтынчысы хезмәт кенәгәсе. Мәктәпне тәмамлаганнан соң эшләүчеләр өчен. Белешмәләр өчен телефоннар. Чит төбәкләрдән шалтыратучылар өчен код 885 52. Телефон 38 67 02 һәм 38 86 33. Безнең адрес Яршаллы шәһәре, Энтузиастлар бульвары, 12-нче йорт.